Буа районының Оксу авылы тире якта кишер үстерү ысталарының күп булуы белән аерылып тора. Хәзер фермер хуҗалыкларында яшелчәләрне соңгы гектарларда казып, уңышны җыялар. Ысталарның күп еллык тәҗрибәсе күрсәткәнчә, октябрь уртасы кишер җыю өчен иң кулай вакыт. Быел уңыш ничек? Киләсе репортажда. Көпчекләргә иң ире, иң яхшы кишерләрне генә сайлап тутыралар. Сыйфат алгы планда. Кишерләрне кырдауык сортларга аералар. Иреләрен, уртачаларын, вакларын аерым җыялар. Кишер мөмкин кадәр озаграк саклансын өчен сабыгын шунда ук кисәләр. Менә ситкауз тотып торабыз инде, хатын кызлар җыя инде чиплей. Анар тиеп җибәрәсез. Анар тиебез. Мондый мул уңыш базарны кышка запас белән тутыру гына түгел, авыл халкы һәм күрше тирәдә яшәүчеләргә сезонлы эш урнада. Көнгә 1200 сумга кадәр акча алалар. Шикәр чигендере, бәрәңге җыюда да эшлиләр. Төшке аш бушлай. Bir zor rəhmətli indi Şakirovlarga. Что безгә шундый эш биргәндә. Акча да була, тәмле ашаталарда. Фермерның кишер җирләре 4 гектар мәйданны били. Эчесендә уңыш җыелган инде. Яшелчәчеләр нәкъ менә хәзер уңышлы җыюның кулай вакыты диләр. Кишер сусызлыгын югалтмый, кышка яхшы саклана. Җирле халыкта, күрше республикадан да сатып алучылар күп. Бүгенге көндә рассипны без 17 сумнан сатабыз, сетканы 18 сумнан сатабыз бүгенге көндә. Шакировларның фермер хуҗалыгы узган кырыҗыйда да кишерне бик иртә чәчеп, туфракка ашама кертү нәтиҗәсендә өстәмә су сипмичә дә мол уңыш үстерә алган. Фанис Мөхәммәтов, Камила Мусина, Гакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары, Буа районы.